Былай да тормышның һәр мизгелен былай да кадерен белә идем. Бу ситуациядан соң просто таңда катырак. Беренчедән, мин нәрсә аңладым. Гаилә бик мөһим нәрсә. Чынлап торып нинди мөһим нәрсә икәнен мин хәзер аңладым. Минем бик күп дуслар икән. Һәм алар барысы да бик актив. Һәм бик тартылдылар миңа бөтен кеше. Һәм менә шунысы да булышты. Аның турында уйларга бик рәхәт калмады. Иптәшләремә беренче итеп әйтер идем рәхмәт. Бик зур. Мин өчен кайгырган өчен, булышкан өчен, килгән өчен, уйлап торган өчен мин турында. Дусларга рәхмәттән башка, әнигә рәхмәттән башка, тагын бер рәхмәт ул безнең президентыбызга. Рөстәм Нургалиевичка, чөнки минем гаилә, әти аңа мөрәҗәгать иттеләр. Булышырга диеп сорау белән. Ничек тә булса. Һәм ул булышыгыз диде. Президентның сүзе ул все. Шуңа күрә мин тере, шуңа күрә мин почти сәламәт. Я үзегез карасагыз, я берәр кем докладывать итсә, мин рәхмәт белдерәм. Бик зур рәхмәт.